Автомат белән каршы алу бит ул теге кайдырап китте дигән сүз түгел. Башында берничә чәчем бар иде, аның яртысы кыелды, яртысы агарды. Безнең республика Татарстан җитәкчелеге безнең кыерсытылганны карап тора алмый бит инде. Гомумән татар халкы курыкмый, но мин рус әйткәндә был в шоке просто. Милләт начар була алмый. Берничәктә. Беркайчан да. Рәхмәт. Мин матурлык эзләп йөрим. Китап радиосының шул исемдәге автомарафоны 28 октябрьгә каршы төндә тәмамланды. 3 көн дәвамында Татарстан һәм Башкортстанның төрле шәһәр районнарында чыгыш ясаган төркем ниһаять Казанга кайтып җитеп, матбугат чаралары белән очрашты. Татар мәдәниятен популярлаштыру, ике республика арасында мәдәни элемтәләрне ныгытуга багышланган әлеге чара кызганыч тугандаш Башкортстан Республикасының кайбер район администрацияләренә хуш килми. Кызыклы да, матур ниятле, әмма төрле каршылыкларга юлыккан роуд тур турында катнашучылар үзләре сөйләячәк. Уфтадыма гомерләр яз кебек үтәде. Анастасия Герович, роуд турда булган төркем белән сез көндә элемтәдә торгансыздыр. Төркемне Башкортстанда автоматлар белән Росгвардия каршы алуын белгәч, аларны кире кайтару, кире Татарстанга буру уе булмадымы? Әлбәттә юк, чөнки каршы алу, автомат белән каршы алу бит ул теге кайдырап китте дигән сүз түгел. Шуңа күрә ниндидер кардиналь гамәлләргә хәтле, кайдырап киткән шигә хәтле без тыныч булдык. Алар безләрдә тыныч булмый, тыныч булыгыз мәйтәм. Сез бернинди җинаять эшләмисез, чыгасыз һәм җырларга тиешбез. Бәлки кирмәскәдер нигә ул ди районга мәйтәм, ничек кирмисез мәйтәм. Сез анда бит кирергә дип баргансыз, керәсез мәйтәм, җырлыйсыз. Шулай да яшьләр өчен курку булмадымы? Әлбәттә курку булды. Инде көн сайын түгел, минут сайын элемтәдә торырга туры килде. WhatsApp буенча, WhatsApp булмаган урыннарда телефонга шалтыратып, һәрвакыт аларның кайда икәнен, нинди хәлдә икәннәрен, ничә минут сөйләшкәннәрен, теге исә бу дәүләт эшлеклесе белән, полиция хезмәткәре белән аның барышында белеп тордым. Әлбәттә инде башында берничә чәчем бар иде, аның яртысы кыелды, яртысы агарды шушы роуд турдан соң. Безнең максатыбыз концерт кую түгел, безнең максатыбыз тамашачы белән аралашу, безнең максатыбыз журналистик эшчәнлек, сөйләшү, аралашу, сорашу, һәм инде шигырь сөйләү һәм җыр җырлау. Без артист түгел, шул вакытта без ниндидер официаль делегация түгел. Без теләсәк җырлыйбыз, теләсәк сөйлибез, теләсәк сөйләшәбез, теләсәк кайтып китәбез. Ни өчен роуд турда Башкортстан сайлап алынды? Ни өчен мәсәлән башка республикалар түгел? Без быелга аны планлаштырган идек, бу роуд турны, бу автомарафонны, чөнки без радионың аудиториясын киңәйтергә тиешбез. Инде логика буенча, мантык буенча караганда без Чувашиягә да чыгып китә алмыйбыз. Без чыгып китә алмыйбыз беренче булып Удмуртиягә да. Әлбәттә инде иң беренче кайсы якка чыгарга, әлбәттә безнең туганнарыбыз, безнең милләттәшләребез яшәгән Башкортстанга. Kayında kaysasın ayranı diktiren yalnız kaydı kış kayımın bir anasın bir taran. Сезнең шушы роуд тур вакытында килеп чыккан каршылык, сезгә каршы төшкән кешеләр турында мәгълүмат, фото, видеолар, менә шушы топланган барча мәгълүматны сез нишләтергә уйлыйсыз һәм бәлки бу проблеманы җитәкчелек дәрәҗәсендә хәл итү турында уйланмыйсызмы? Кайбер видеолар алар инде интернет киңлекләрендә таралды. Ул төрле социаль челтәрләр, Instagram, TikTok, YouTube, барысыдан да Facebooklар, Twitterлар име. Монда сүз бара, безне 4 илдә автомат мылтык белән каршылган Росгвардия хезмәткәре видеосы турында һәм безне кара машинада озата барулары турында. Моны инде бөтен кеше белә. Калган видеоларга килгәндә, монда инде чакмагыш башлыгы безне ничек борып җибәрде, яркәләрдән ничек безне борып җибәрделәр, полиция хезмәткәрләре ничек кыланырга тырышты. Әлеге видеолар әлбәттә барысы да бар. Аларны без беренче чиратта кулланачакбыз. Без хәзер ала бирсә интернетка зур саллы репортаж язарга уйлыйбыз. Аларның да барысы да урын алачак. Безнең телефон белән телефоннан сөйләшкән видеоларга хәтлек, алар барысы да төшерелгән, кисәтелеп әлбәттә. Һәм инде менә икенче сорау, бәлки җитәкчелек дәрәҗәсенә җиткергә кирәктер дип. Ничек инде әйтәм, безнең Республика Татарстан җитәкчелеге безнең кыерсытылганны карап тора алмый бит инде. Әйтәм, күрмәгәннәрдер дигән фикер килде. Бәлки шунда күреп тә бетермәгәннәрдер. Шуңа күрә җиткергә кирәк. Kaysı kayla, kaysı sil, ayran etik kıran, yalnız kayını
Кышканымын, мен аны сүйүп турам. Ильяс, сезне Башкортстанда автоматлар белән Росгвардиянең каршы алуын күргәч, әйт әле дөресен, курыктыгызмы? Гомумән татар халкы курыкмый, но мин урыс әйткәндә был в шоке просто. Бу барыбер шүрләткәндер бит, чыгыш ясаудан курыкмадыгызмы? Юк, әйе, кайбер районнарда безгә мөмкинлек бирмәделәр чыгыш ясарга, әмма дә ләкин кайбер районнарда без чыгыш ясадык һәм Башкортстан халкы безнең бик җылы, матур итеп каршы алдылар. То есть бавырсаклар белән, җырлар, биюләр белән бик яхшы кабул иттеләр. Җырларга килгәндә нинди репертуар әзерләп барган идегез? Элвин Грей репертуарыннан, Айдар Галимов репертуарыннан, Салават Фатхетдинов репертуарыннан җырларны башкардык. Көтә таң атты. Мин килмәм бәлки яныңа, ә син барыбер чакыр. Чәчәкләр бүләк ит миңа, юлларымны көр итте. Кайсы шәһәрдә кола җыеп алдылар, әйме? Беренчедән башлыйк. Һәм кайсы шәһәрдә менә автоматлар тотып син курыкканчы менә шулай. Автоматлар ул 4 илдә, 4 иле, анасын цепная реакция, яркәй һәм чакмагыш, ә кола җыеп, бәлешләр пешереп, концертлар куеп, җырлап, бавырсаклар белән ул туймазда иде. Менә теге баштан бияк килгәндә инде. Син биргән интервьюдан соң, Азатлыкка биргән интервьюдан соң, андагы комментарийларны укып чыксаң, анда әйтәләр, сез татарлар нишләп безгә йөрисез? Без бит сезнең янга йөрмибез. Менә бу бала чагалар сөйләшүе, без бит сезгә килмибез дигән. Моны бөтен акыллы кеше дә аңлый. Башкортстанның күп кенә артистлары Татарстанга килеп йолдыз була. Без аларны атказанган итеп ясыйбыз. Һәм бу теге олы кешеләргә, акыллы кешеләргә, аңлы кешеләргә аңлашыла. Без бит сезгә йөрмибез, сез килмәгез дигән. Бу инде бала чагалар сөйләшү. Башкортларга карата менә нинди мөнәсәбәтләрдә калдыгыз? Юкмы? Менә сез андый, без менә мондый. Юк, әлбәттә. Күп кенә җирләрдә безне яхшы каршы алдылар. Алар бит үзләре безгә язалар Instagramга, WhatsAppка. Хәтта менә нәрсә генә ошамады, Уфада бездән интервью алганда, менә шуны сорау бирделәр, чиркану юкмы, отвращение юкмы дип. Ул миңа калса дөрес сорау түгел, әлбәттә андый уйлар юк. Без бердәм, бергә динебез бер, менә шулай аралаш. Нашар милләт юк. Юк, милләт начар була алмый. Берничәктә. Беркайчан да. Рәхмәт.